Көннәрнең гадәттән тышкыры һәм эссе тору сәбәпле терлек азык әзерләүдә өстәмә мәшәкатьләр килеп туды. Булган азык запасын нәтиҗәле куллану, сыйфатлы азык туплау көн үзәк мәсьәләгә әйләнде. Авыл хезмәтчәннәре җәйләүләрдә маллардан мул продукция алуда да тынысыз эшлиләр. Татарстан радиосының иртәнге турыдан-туры эфир тапшыруы шушы һәм авыл халкын борчыган башка проблемаларга багышланды. Республика авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Ленар Гарипов тыңлаучыларны кызыксындырган сорауларга җаваплар да бирде. Без дә аңа берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Ленар Наилевич, исәнмесез? Хәзерге табигый шартларга бәйле рәвештә азык әзерләүнең торышын ничек бәялисез? Бәйенге сәкендә терлек азык әзерләү өстендә эшлибез. Республикабыз күләмендә 73% объем алынды. Бәйенге сәкендә 750 мең тонна сенаж салынды, 128 мең тонна печән салынды бәйенге сәкендә. Былтыргы белән 3нче еллар белән чагыштырганда азык төлекнең әзерләү күләме, конечно, күпкә әзрәк 20нче елларга караганда. Бу ни сәбәпле? Безнең погодный условияларыбызда бәйенге сәкендә эссе погодалар тора. Беренче укус многолеткаларны бәйенге сәкендә алып, икенче укуска бәйенге өметебез бик аз. Шуңа күрә дә кукурузга бик зур надеждабыз бәйенкендә 150 мең тонна, 150 мең гектарда кукурузыбыз чәчелгән. Аларның бәйенкендә басуларга караганда уңдырышлыгы күренеп тора. Алар барыбер мондый эссе көннәргә чыдам культура. Киләчәктә алардан зур уңыш алырбыз дип өметләнеп калабыз. Җәйләүләрдә терлекчелек комплексларында эш ничек оештырылган? Бәйенке сәкендә авыл хуҗалыгында эссе вакытларда терлекчелекләрдә дә бик авыр. Җәйләүләрдә, кем җәйләүләрдә бәйенкендә летний лагерьларда хайваннарыбызга мондый эссе вакытта тотышы да, ашавы да, эчертүе дә бик авыр. Шуңа күрә безнең тәкъдимнәребез бәйенке сәкендә шушындый сөтне җитештерү өчен, суны эчертүне, ашатуны, ырлыкландыру өлкәсендә кичке якларга графикны күчерәбез, ашатуны дропныйрак ашатырга тырышабыз. Шуңа күрә азык-төлек бозылмасын өчен 3-4 тапкыр бирергә азык-төлекне, суны һәр вакытта да өстендә торып эчертергә кирәк. Комплексларыбызда, зур комплекслар, капланган комплексларыбызда хайваннарга обязательно вентиляционный комплексларга, вентиляция оештырырга, урамнарга бик каты чыгармаска, кичке якларда гына урамга чыгару өстендә тәкъдимнәребез бар. Алдынгылар тәҗрибәсенә дә тукталсагыз иде. Сөт алдынгылары буенча Кукмара районын әйтеп үтәсем килә. Көненә 330 тонна сөт савалар бәйенке сәкендә Кукмара районы. Шушы рәтләргә бәйенкендә Балтач районында килеп керде. Ул да бу атнаны безнең 300 тоннага менде бәйенкендә Балтач районы. Тагын нинди районнарны әйтеп китәсем килә? Безнең Саба районнары, Әтнә районнары, Актаныш районнары, Мамадыш районнары бу өлкәдә бик тырыш эшлиләр. Аларда бәйенкендә бер сыерга 29-25 литр савучы зур-зур комплексларыбызда эшләп килә бәйенке сәкендә. Калганнарга бу шушы районнарга тартылырга кирәк. Алар шикелле ашату, алар шикелле үрчетү, алар шикелле үстерү. Обязательно алардан тәҗрибә алып эшләргә кирәк киләчәктә. Калган районнарыбызга да шундый тәкъдим. Менә сыерларда лейкоз, малларда башка төрле авыруларны булдырмау чаралары ничек үтәлә? Елдан-ел бу өлкәдә безнең ветеринарный службабыз эшләп килә. Лейкоз авыруларына килгәндә, ул безнең процентным соотношение елдан-ел кими. Без мондый чаралар каралган. Менә 20нче елда безнең идентификация, единая система идентификации дигән тарафка килеп кердек бит инде. Без һәрбер хайваннарыбызны үзенә бер төрле номер, регистрационный номерга кертәбез. Ул безнең Россельхознадзор номеры була инде. Һәрбер сыерның үзенең номеры, мондый кабатлана торган номерлар юк. Ул номерга кертелгән информация аның кайчан туганы, нинди анадан туганы, нинди прививкалар эшләнелгән, нинди каннар алынган, нинди анализлар ясалган, бөтен информациясе бар. Шушы өлкәдә эшлибез. Һәр вакытта да бу исән сау калган хайваннарны икенче якка аералар. Әгәр лейкоз килеп чыккан хайваннарны шулай ук карантинный группага чыгарып, аларны аерып, шушы өстендә ветеринарный службабыз эшләп килә безнең. Терлекчелектә эшне башлап җибәрергә теләкләре булган фермерларга ничек булышасыз? Зур комплекслар төзелгән сәбәпле кичкенә фермалар бушкала хайваннарны зур-зур комплексларга күчерәләр. Авылларыбызда бу фермалар буш тормый. Шушы авылда торган яшьләр, шушы авылда торган эшчеләребез, кешеләребез шушы фермаларга үзләре кызыксынып киләләр. Бәйенкендә
шушы фермаларда, грант системаларында, кооперационный системалар, семейный ферма системаларында бегенкенде участвовать итәләр. Фермаларыбызда үрдәкләрдә тотучылар бар, казларда тотучылар бар, тавыкларда тотучылар, бозау симертү өстендә дә эшләүчеләребез бар. Шуңа күрә бу программабыз бегенкенде эшләп килә, ул юнәлештә без үзебездә эшне алып барабыз. Әңгәмәгез өчен рәхмәт. Сез Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры урынбасары Ленар Гарипов белән әңгәмә карадыгыз.